Rahmet Sattarovich Sattarov. Утра. Ул бүген дә ул да үзенең җылы котлау сүзләрен Сәйрәбегә җиткерергә теләгән иде. Рәхим итегез. Хөрмәтле дустым Сәйәр, 20-нче елларда без бергә иҗат сәйлек. Мин алып бардым әдәби музыкаль бригада. Jaleel isimdeki siz şeyle bizim kasıtlarga bir mertebe gastrol yaparaydık uyan ülkesine şulay şulay edip bizim tanışımız Küplerinde Numin Bey'de Rüstem Yakınlar ondan başka arttan ve sizin de benim icatıma güç salgını gelin. Dört yer yazdık. Алар бар да бик тарафлы әйбәт дуы мин өлем минем дә быел түгәрә кибел чакырам сине дустым минчә синең дә җырларың минем шигырьләремә дәвам итәр рәхәҗә сиңа өрү яңа татар китабы чыкты минем шуның улай белән менә шундый сиңа сүзләр бүген татар дөньясына таралган җырлар авторы мәшһүр кызык композитор Serhay Buyunga, izlediğin uçlar tilep. Zalda oturgan uçlar atından. Tatar halık atından. Ahmet Sattar'dan sana mengilik dan. Mengilik dan. Rahmet, rahmet.